Шәһәрнең нәкъ үзәгендәге кооперативны урамының 4-нче, Совет урамының 10-нчы, Школьный урамының 4-нче йортларын бер ишегалды берләштерә. Очрашу барышында депутат әлеге йортларда яшәүчеләрнең гозерләрен тыңлады. Да, детская площадка, чтобы была огорожена низким заборчиком, чтобы дети не выбегали на дорожную часть. Первая наша задача. Безнең беренче бурыч ишегалды территорияләре буенча объектив мәгълүмат туплау. Әлеге программа социаль киеренкелекне киметүгә ярдәм итәчәк һәм безнең ишегалларын тәртипкә китерергә булышачак. И действительно привести наши дворовые территории в порядок. Йортларда яшәүчеләр очрашуда актив катнашты. Балалар мәйданчыклары, машина тукталу урыннары, территорияны чиста тоту, яшелләндерү бер генә нәрсә дә игътибарсыз калмады. Районның тиешле службалары һәр гасырны терки бардылар. Безнең БТИ тарафыннан эшләнгән бу дворның территориясе. Анда теркәлгән монда булган элементлар инде, архитектурный формалар дип әйтәбез аны. Хәзер халык белән сөйләшеп, тагын инде ниятләре бар, шушы ниятләрне җыеп алдык. 5 елда 2020 елдан алып 2024 елларга кадәр республиканың барлык районнарында байтак күп катлы йортлар ишегаллары ремонтланачак. Быел исә аның беренче этабы уза. Бу халык белән ишегалларын төзекләндерүнең моделен тикшерү. Хөкүмәт шу халыкча вәзиләт иткәндә воспользоваться надо. Безгә дә, безнең районыбызда бик матур булсын шәһәребез. Безгә чыгып йөрергә матур. Балалар рәхәтләнеп чыгып утыралар, кишләр дә монда бит әле котлар да бар балалар. Бөтенебезгә урам кирәк чыгып утырырга. Очрашу тәмам, тәкъдимнәр кабул ителде. Алар системага салыначак һәм Татарстан Республикасы төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгына тапшырылачак. Аннан инде ишек аллары территорияләрен төзекләндерүнең проектлары эшләнәчәк.